Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, bugün сөйләшеп китәсе сүзләребез булыр иншалла дуслар хакында. Ягъни дусларны ничек сайларга, кемне сайларга, шулай бит кемнәрне якын күрергә, кемнәр белән дуслашырга. Muhterem kardeşler, монда инде башта ук аңлатып китәргә кирәк, кем ул дус, кем ул коллега, кем ул аралашып бирә торган кеше, кем ул туган, шулай бит. Булар кем ул дини кардәш, булар бөтенесе төрле кешеләр. Дус дигәчтен шулай бит инде мөхтәрәм кардәшләр, монда сүз бара якын дус турында. Эчтерләреңне бушата торган, бергә шулай бит авырлыкны да, шатлыкны да бүлешә торган дуслар турында сүз бара. Әлбәттә, эштәге бөтен коллега да бу урынны алып тормый. Бөтен мөселман дин кардәшләр дә бу урынны алып тормый. Һәм хәтта туганнар да бу урынны алып тормаска мөмкиннәр. Һәрберсенең аларның үз урыннары бар бу дөньяда. Шуңа күрә дусны менә без инде бүген сөйләшәбез дус турында. Якын шушы туганыбыз, кардәшебез, дустыбыз турында. Мөхтәрәм кардәшләр, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Әл-мәр'у аля дини халилихи" ди. Кеше дустының динендә ди. Ягъни кем арбасына утырсаң, шуның җырын җырларсың дигән мәкаль. Кеше дустының динендә була ди. Димәк, кем белән дуслашып йөрсәң, син шуның динендә буласың. Менә моның белән бөтен сүз әйтелде, шулай бит инде. Шуңа күрә дә дуслашып йөргән дустың синең белән бер диндә булса, дөресрәк була. Әгәр дә ул сиңа якын дус икән. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Фәльянзур ахадукум ман юхайлил." Һәм карагыз, кем белән дуслашасыз, кем белән йөрисез ди. Чыннан да менә шушы дини мәсьәлә дип әйтик инде. Безнең өчен иң мөһиме, иң кадерлесе. Ләкин монда дин дигән сүз астында күздә тотырга була шушы дустыңның бөтен кызыксынуларын да. Ягъни, әгәр дә синең дустың бер нәрсә белән кызыксына икән, димәк, син аның белән дуслашып йөрисең икән, ул сиңа да кагыла. Синең дустың бер нәрсә эшли икән, ул сиңа да кагыла. Һәм инде синең дустың бер динне тота икән, ул сиңа да кагыла. Чөнки сез дус була алмыйсыз. Әгәр дә син аның шушы кызыксынуларын бүлешмәсәң, аның белән ризалашмасаң, аның белән канәгать булмасаң, сез дус була алмыйсыз. Күп очракта бит менә монда утырган егетләр шулай бит инде мәктәп елларында дуслашып йөргән егетләр белән бүген сез күбесе белән аралашмыйсыз. Сәбәбе нәрсәдә? Сәбәбе сез хәзер төрле әйбер белән кызыксынасыз. Әмма 7 яшьлек, 8 яшьлек беренче, икенче класс балалар булганда сез бөтенегез бер төрле идегез. Бөтенегез бер төрле. Бер әкият тыңлыйсыз шулай бит инде. Бер җырлар тыңлыйсыз, бер укытучы сезнең. Сез нәрсә, бер нәрсә аермыйсыз, бер уеннар уйныйсыз сез шулай бит инде. Үсә, аның кайберләре шулай китеп барды. Нәрсә аркасында? Кызыксынулар үзгәрү аркасында. Кемдер нәрсә беләндер кызыксына башлады. Калды шул танышлар, кемнәр сезнең кызыксыну белән туры килә. Сезнең мәсәлән тормыш юлы яки дин юлы сезнең туры килгән очракта гына. Күп кешеләр шушында дин юлына баскачтан яңа дуслар таптылар үзләренә. Гәрчә аларның мәсәлән хылыклары туры килмәсә дә, тормышка мәсәлән төрлечә карасалар, төрле урыннарга ял итәргә йөрсәләр дә, әмма кай вакытта шулай бит кешене диндә берләштерә. Менә шуңа күрә дә дуслашып йөргән дустыңның дине мөһим. Аның нәрсә белән яшәгәне, нәрсә белән сулаганы мөһим. Шуңа күрә карарга кирәк. Әгәр дә инде әйтәм бит, син ул башка кызыксыну белән йөрсә, әгәр дә минем мисалымда бик мисаллар булды. Бер кыз да шулай дигән иде. Минем иң якын дустым христиан кешесе ди. Ягъни ул мине аңлый ди, рус кешесе ди. Ул мине аңлый ди, без аның белән утырып, эш серләре безне уртаклашабыз, бүлешәбез ди. Күп тә үтмәде, бу кыз намазларын ташлап, ялыкларын салды. Я булмаса, күп мисаллар китергәнем булды шулай бит инде. Мәчеттә эшләгән бер кеше белән дә. Ул да дуслашып йөреп шулай бит инде башка дингә күчеп китте. Элек мондан бер 10-15 еллар элек хәтта шулай ук бар иде бер егет. Үзе эшлидер дин өлкәсендә, әмма кемнәр белән дус иде? Кришнаитлар белән. Кришнаитлар белән дус иде.
Каян белеп алдылар? Эфирдан кришталларны күрсәткәндә, алар белән бергә биеп йөридер. Теге, бөтенесе карыйлар, бу нәрсә, бу в шоке бөтенесе. Шуннан соң әлбәттә инде мөфтияттан эштән алдылар. Әмма уланда шулай бит алар белән дуслашкан икән, аларның фикерләрен уртаклашмыйча ул булдырмый. Менә шуңа күрә дә бик мөһим дустыңның нинди диндә булуы дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә. Менә бу беренчесе шулай бит инде. Шулай ук мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә шушы дөнья белән яшәгән кешеләргә кызыкмагыз ди. Алар белән дуслашмагыз ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллямгә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ла тағду айнака анхум туриду зинатал хаяти дунья ва ла тутиг ман агфална қалбаху ан зикрина ва табага хаваху." Син дә кызыкма ди шушы дөньяның байлыклары белән яшәгән кешеләргә ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллямгә әйтә: "Кызыкма аларга" ди. Чөнки алар шулай бит дөнья байлыгына кызыккан кеше, дөнья максаты белән яшәгән кеше бу нәрсә? Бу гадәттә мал, власть, карьера, шулай бит инде менә гадәттә шушы әйберләр алар. Ул сиңа дус була алмый. Чөнки аның дусты бар инде. Ул мал, акча. Ул власть, ул карьера. Аларның дуслары шушы. Шуңа күрә бу юлда алар беркемне күрмиләр. Алар дусларны күрмиләр. Аларның дуслары кирәк шушы юлда ярдәм итәр өчен генә. Дус кирәк мал эшләре өчен, властька ирешер өчен, карьерада шулай бит инде күтәрелер өчен. Әмма әгәр дә бу кешеләр сиңа булышмый икән, бу дусларың дип әйтик инде, аларны шулай бит аралашмыйлар. Аралашмыйлар, китеп баралар. Шуңа күрә әлбәттә бу бик хәтәр әйбер. Дөньяга табынган кеше дип әйтик, ул бик хәтәр әйбер. Теләсә кайсы мизгелдә ул сине ташлап калдырырга мөмкин. Мәсәлән, син аңа шалтыратсаң, дустым, кирип чык әле, утырып бер сөйләшик әле. Шулай бит инде. Ул уйлый. Так. Акча бирмей бу сөйләшеп утырып. Шулай бит. Карьерамга мен булышмый ул ди. Минем дәрәҗәмне күтәрми ул ди. Мин нәрсәгә кирип аның белән сөйләшеп утырырга тиеш ди. Шулай бит. Нәрсәгә утырыйм мин аның белән сөйләшеп ди? Вакыт әрәм итеп ди. Шулай бит инде. Бу вакыт эчендә мин китап укыйм, гыйлем алам дип җибәрә әле ул. Шулай бит инде. Саморазвивающий шундый матур сүзләр белән алар бит инде ул. Шулай бит. Шуңа күрә ул сиңа килеп тормый ул бу вакыт эчендә. Әгәр дә сиңа дустың шалтырата икән, дустым кер әле, сөйләшеп утырыйк әле дип, димәк, аның ниндидер күңелендә борчу бар. Кешенең бит кай чагында бер тыңлау җитә. Шулай бит. Менә дус кеше, ул синнән бер нәрсә өмет итмичә, килеп, шушы синең зарыңны, моңыңны тыңлап утыра. Аннан соң чыгып китә, рәхмәт әйтеп. Менә шундый дус кирәк кешегә, шулай бит инде. Менә безгә шундый дус кирәк. Шуңа күрә күбебезнең дуслары булса да, без ялгыз. Безнең андый кешеләр юк. Шалтыратып, менә шулай торып кара әле, дустым, әйдә әле, килеп кирип чык әле миңа дип, яки мин сиңа кирип чыгыйм әле дип. Әгәр дә ул сиңа шулай дип әйтә икән, ул юкка түгел ул. Аны шулай бит, аны игътибарсыз калдырырга ярамый. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ла тутиг ман агфална қалбаху", йөрәген каплаган кешеләргә буйсынма ди. Йөрәген каплаган нәрсәдән? Иманнан, диннән, шулай бит, рәхим шәфкатьтән. Шушы әйберне йөрәге капланса, аларга буйсынма, ягъни аларның сүзен тыңлама ди. Алар сиңа яхшы әйбер киңәш итмиләр. Аларның теләкләре, ниятләре ихлас түгел. Алар сиңа начарлыкына киңәш итәргә мөмкиннәр. Ган зикрина ва табага хаваху, ягъни безне зикрдә зикр кылудан йөрәкләре капланган һәм алар үзләренең нәфесләренә ияргән. Аларның нәфескә иярүче кеше ул үзенең рәхәтен генә эзләүче кеше. Әйтик, менә шул ук дустыңа әйтәсең шулай бит инде. Кирип чык әле миңа дисең. Ярты бар. Әле генә алып кайттык. Шулай бит. Кырымдан кайттым әле генә. Үзем белән алып кайттым. Высший сорт. Астан гына бирделәр. Шулай бит инде. Әйдә әле. Йөгереп килеп җитә. Шулай бит. Йөгереп килеп җитә. Ягъни бу үзенең рәхәтенә, нәфсенә яригән кеше. Бу бүтән сине мунчага керәбез дисең кешегә, шулай бит инде. Нәрсәдә мин идә җумыйм что ли ди ул сиңа. Ну, мунча түгел инде ул дисең инде. Анда бу да була. Анда инде юл фәрештәләре дә була, шулай бит инде. Кызлар да була дисең инде. О, ди хәзер ди килеп җитәм ди. Ягъни бу үзенең нәфсенә яригән кеше.
Моңа синең белән утыру мөһим түгел, моңа шулай бит рәхәте мөһим шушы әйберне. Менә кайчагында андай дусларыбыз күп була безнең. Хуҗа Насретдин әйтә бит, казаның кайнап торганда дусларың күп була. Я булмаса икенче төрле бер мәкаль бар. Өстәл артындагы дуслар, алар дуслар түгел ди. Алар синең өстәлеңнең дусты, синекеләр түгел ди. Өстәл артындагы дуслар, алар дус түгел ди. Алар ашарга килгән кешеләр. Алар ашарга килгән кешеләр. Әлхәмдүлилләх, хәзер ашарга да кеше табып булмый. Шулай. Ансы да бар. Ансы да бар. Дөресен әйткәндә шулай бит, хәзер ашарга да кеше табып булмый. Менә шуның өчен мөхтәрәм кардәшләр, нәфисенә генә ияргән, ягъни шушы дөньяда, шушы һавага гына ияргән, һава ди без, нәфис ди без, шулай бит ияргән кешеләр, алар бик хәтәр кешеләр, аларны дус дип санап булмый. Шулай ук инде икенче бер аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Фa'rid гамман тавалла ан фикрна ва лам юриду илля al-hayata-ad-dunya. Ирак бул шул кешеләрдән ди, кем безне зикр итми ди, ягъни Аллаһ Тәгаләне белми һәм дөньядан башка әйбер теләми ди. Монда, мөхтәрәм кардәшләр, моны дусларга гына түгел, моны бөтен нәрсәгә дә юнәлдерергә була, кулланырга була. Хәтта өйләнгән вакытта да. Дөнья байлыгын гына теләгән кешене белгә өйләнмә. Аннан ерак бул дигән сүз, бу бит шундый категория кешеләрдән ерак бул дигән сүз. Ул дус кына түгел ул. Монда бөтенесе керә. Өйләнгән кияүгә чыккан вакытта да шулай бит. Бер кызга мәсәлән янәсең килә ди. Сәнең страничкасын ачасың. Анда булай губки уткай шулай бит инде бөтен фотография. Моңа нәрсә кирәк? Дөнья кирәк шулай бит. Бу кызга дөнья кирәк. Яки карап торасың шулай бит инде ул менә BMW, кеше BMW-сына утырып фотографияга төшкән. Монда Mercedes фонында фотографияга төшкән бу кыз шулай бит. Димәк, бу кызга дөнья гына кирәк. Аннан соң өйләнгәчтен кеше аптырый. Кеше аптырый аннан соң акча күп сорый дип. Инде ул сорыйдыр шулай бит инде өйләнгәнче кияүгә чыкканчы ул. Шуңа күрә дөнья байлыгын гына теләүче кешеләрдән ерак булыгыз ди. Менә бу бик мөһим киңәш, мөхтәрәм кардәшләр. Килдең, кешене күрдең. Аны кешене аралайсың килә икән. Әгәр кешегә дөнья гына кирәк икән, телендә, авызында дөнья гына икән, димәк аннан ерак бул. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, кеше нәрсә ярата, шуны сөйләп йөри ди. Кешенең сөйләгәненә игътибар итегез. Кеше нәрсә ярата, шуны сөйләп йөри. Кеше дөньяны сөйләп йөрсә, димәк ул дөньяны ярата. Димәк син аннан ерак бул. Битте, аның бүтән шулай бит инде авыр киңәш әйбер түгел бу. Шулай ук Аллаһ Тәгалә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ваттабиғ самила ман адаба иlayya. Миңа юл тоткан кешеләрнең юлы белән бар ди. Аллаһ Тәгалә әйтә, бу кемнәр? Бу әүлияләр, изгеләр, пәйгамбәрләр, шулай бит галимнәр, ягъни үзләренең шушы дөньяда тормыш юлларын Аллаһ Тәгаләгә багышлаган кешеләр. Менә шуларның юлы белән яшә ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Ул юллар безгә кадәр үтелгән юллар. Мисаллар бик күп, мөхтәрәм кардәшләр. Бер галим әйтә, хәзер шундый замана ди, исән кешедән түгел, үлгән кешедән үрнәк алыгыз ди. Исән кешедән түгел, үлгән кешедән үрнәк алыгыз. Чөнки исән кеше хаталана, ялгыша, үлгән кеше хаталанмый, ялгышмый. Мәсәлән, бу дөньяда сез үзегезгә бер исән кешене кумир итеп алсагыз, шулай бит инде, үрнәк итеп, көннәрдән бер көн ул абынырга, хаталанырга мөмкин, сезнең күңелегез төшә. Бу кеше ялгышты, бу кеше хаталанды дип, күңелегез төшә сезнең. Әмма үлгән галимнәрне алсак, безгә кадәр килеп киткән шулай бит сахаба, табигиннәр, башка галимнәрне алсак, алар инде хаталанмаячаклар. Аларның тормыш юллары билгеле, һәм син шуларны үзеңгә үрнәк итеп алсаң, бу бик әйбәт була. Шуңа күрә без, мөхтәрәм кардәшләр, аларның тормыш юлларын яхшы белергә тиешбез. Аларның тормыш рәвешенчә яшәр өчен. Аларның тормышында безнең тормышта булмаган әйбер инде булган. Аларның тормышында менә без нәрсә күрәбез һәм күрәчәкбез, бөтенесе булган инде безгә кадәр. Без яңа тормыш белән яшәмибез. Безгә кадәр бу юлны үткән меңләгән, миллионлаган кеше. Аларны карарга да үрнәк кенә алырга кирәк. Бүтән монда авыр әйбер юк. Кай вакытта без уйлыйбыз, син генә чыраштың шушындай теге кайгы, хәсрәт белән, авырлык белән дип. Безгә кадәр, мөхтәрәм кардәшләр, бу юлны күптән инде үткән кешеләр бар. Шуңа күрә кара да аларның юллары белән яшә ди, мөхтәрәм кардәшләр. Аллаһ Тәгалә кытси хәдистә әйтә:
Минем мәхәббәтем булыр шул кешеләргә ди, кем минем ризалыгым өчен бер-берсен ярата ди. Аллаһның мәхәббәтен яратуын кем теләми? Бөтен кеше тели, шулай бит. Аллаһның яратуы, Аллаһның мәхәббәте булыр шул кешеләргә, кем минем ризалыгым өчен бер-берсен ярата ди. Минем мәхәббәтем яратуым булыр шул кешеләргә ди, кем минем ризалыгым өчен дуслаша ди. Әгәр аларның араларында берәр нинди үпкә булса, шулай бит, минем ризалыгым өчен дуслашалар ди. Әгәр дә минем мәхәббәтем булыр шул кешеләргә ди, бер-берсе белән күрешәләр, кунакка ирешәләр минем өчен ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Димәк, кунакка ирешкәндә бер генә максат — Аллаһ ризалыгы өчен. Әлеге дә баягы ашарга чакырсаң, шулай бит, мин туг инде дип әйтә. Ул бит сине ашарга чакырмый, кирип чык. Рәхмәт, мин ашадым инде, мин кирип тормыйм инде ди. Ул бит сине ашарга чакырмый, ашарга чакырса, ашарга кирәк булса, ул сиңа акча җибәрер иде картаңа. Мә үзеңә берәр нәрсә ал, җирисең атымында. Аш килеш дип. Ул бит сине ашарга чакырмый. Кирип чык шуңа күрә. Шуңа күрә минем ризалыгым өчен күрешүчеләр ди. Очрашучылар ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Шулай ук минем мәхәббәтем булыр шуларга ди, кем минем ризалыгым өчен бер-берсенә карата юмарт ди. Һәм корбан итәләр нәрсәдер ди. Минем ризалыгым өчен. Ягъни бер-берсенә эшләгән изгелекләре, садака бирәләрме, шулай бит, башка бер нәрсә эшлиләрме, ул минем ризалыгым өчен ди. Менә шулар эшләс, минем ризалыгым өчен эшләсәләр моны ди, бер нәрсә өмет итмичә. Әйтик, аңлашыла инде, шулай бит. Әгәр дә син теге берәр чиновникка iPhone алып бирсәң, ул инде Аллаһ ризалыгы өчен булмый инде ул. Шулай бит. Монда синең ниятең бар ниндидер. Ниндидер ниятең бар синең монда. Аха, бу минем бер проблемамны хәл итсен әле дигән шикелле. Әмма әгәр дә синең биргән ярдәмең Аллаһ ризалыгы өчен булса, син аны эшлисең дә, онытасың да, син аны искә дә төшермисең аннан. Син әйтмисең, мен фәлән кешегә күпме булыштым дип әйтмисең син аны. Ягъни Аллаһ ризалыгы өчен менә шушы кешегә минем мәхәббәтем булыр ди. Һәм мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә әйтә, минем мәхәббәтем булыр шул кешеләргә ди, минем ризалыгым өчен әгәр бер-берсенә булышсалар ди. Минем ризалыгым өчен булышсалар бер-берсенә ди. Һәр вакытта мәсәлән сиңа берәү шалтырата. Юлда ватылып калдым ди. Килеп кит әле ди. Син нәрсә дисең? Бу врач, моның әле кирәге чыгар, барып ярдәм итим әле дисең. Шулай бит. Всё, Аллаһ ризалыгы өчен ярдәм булмый бу. Аллаһ ризалыгы өчен ярдәм булмый бу. Әгәр ул врач булмаса, калыр шунда. Шулай бит инде. Ярый, врач булган әле. Врачка укыган. Шуңа күрә кирәкле профессиягә укыгыз. Менә мулла булып калсагыз, берәү дә килми. Шулай бит. Мулла кемгә кирәк ул? Хәзерге заманда. Муллалар күп ди. Ярай, бер мулла белән дөнья бетмәс әле ди, шулай бит. Икенче чират торалар. Чират торалар анда. Жыгырып торалар ул Казан мәчетләренең артында, шулай бит. Синең арттан 10 кеше жыгырып тора синең мәчетеңә тагын килеп керергә. Шуңа күрә алар бик күп. Ярар ди. Бер мулладан бер нәрсә булмас ди, шулай бит инде. Шуның өчен мөхтәрәм кардәшләр, кирәкле профессияларны алыгыз. Файдалы профессияларны, шулай бит. Юлда атылып калсагыз, сезгә ярдәмгә киләчәкләр. Яки инде ихлас дуслар табыгыз. Син кем булуга карамастан, сезгә ярдәмгә килүче. Нинди генә авыр халәттә булсагыз да. Берсендә бер гарәп илләрнең берсендә булганда, кайдыр барасы бар безнең. Безне алып барырга бер кеше вәгъдә итте инде, машина белән алып барам дип, гарәп кешесе инде ул. Улы яшьтә ул, бер 50-60лар бардыр инде. Ләкин бу кешенең машинасы ватылган. Кыза машинасы кич белән кыза ватылган инде ул. Җөрмидер инде ул. Без инде икенче көндә аңа өметләнмәдек тә ул кешегә. Икенче көнне килеп җиткән бу. Шуннан соң без сорыйбыз инде, син машинаң ватыгы иде бит. Син ничек килдең соң безне алып алып барырга? Без инде башка машина эзлидек дигәч, ул әйтә, мин башка кешедән машина алып тордым ди. Аллаһ ризалыгы өчен ярдәм итәргә теләгән кеше, шулай бит. Ул әйтми, тишалтыратмый, минем машинам ватылды, җегетләр, гафу итегез. Шулай бит инде. Теләсәгез нишләгез анда? Үзегезне карагыз дигән, алай дип әйтми ул. Ул
Безгә бер сүз әйтмәде. Төнлә эзләгән машина, кемнәндер тапкан, алган, килгән. Шуннан соң аның турында икенче бер гарәп кешесе әйтә, әгәр ди бу дөньяда җәннәт әһелләре бар дип әйтсәләр, мин әйтер идем шушы кеше дип ди. Аның гамәле дә шундый. Ихлас күңелдән менә шулай ярдәм итәргә җыри. Бернәрсә тәмәт итмичә, сорамыйча шулай бит инде. Ягъни ихлас дустың булса, аның машинасы булмаса да ул сиңа ярдәмгә килеп җитәчәк. Ул каяндыр табачак шулай бит. Шуңа күрә менә бу Аллаһ ризалыгы өчен булган дус, ул һәрвакыт ярдәмгә килә. Авырып ятса да шулай бит, аңа бер хәл булса да. Абу Бакр радиллаһу анһуны кыйнап керткәннән соң, ул ята, селкенә дә алмый. Аны истереп алып керәләр. Инде үлә дип уйлыйлар аны. Ашамый да, эчми дә, су бирәләр, ашарга бирәләр. Эчми дә, ашамый да. Шуннан соң күзен ачкачтын беренче сүзе. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям исәнмәде. Аның хәле ничек ди? Алар бергә булалар. Аның хәле ничек ди? Шуннан соң аның хәле әйбәт, ул исән сау дигәч кенә су эчә, ашый башлый. Менә бу дус. Аңа бер нәрсә кирәкми шулай бит. Үлеп ята, калтырап ята инде ул хәзер. Ул әйтми, аның аркасында мине кыйнадылар ди. Аның хәле ничек ди? Исән саумы ди, бар да әйбәтме ди? Менә шушы ул мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ ризалыгы өчен булган дус. Хәтта шулай бит үзе турында уйламый да. Инде иншааллаһ русча сөйләп алырбыз. А'удhu billahi minash shaitanir rajim. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о друзьях. Друзья, товарищи. На самом деле, слово «товарищ», оно стало уже, как скажем, да, отголоском прошлого, советского. Но, тем не менее, это очень хорошее слово. Например, господин полицейский звучит хуже, чем товарищ полицейский. Да? Согласитесь. Остановил тебя, ты говоришь, товарищ ему, да? Езжай, товарищ. Да. А ты ему говоришь, господин, он говорит, стой, холоп. Да? Поэтому, да, конечно же, товарищ, он как-то звучит более... Ну, коммунисты в чем-то были правы. Товарищ, все друг другу должны быть товарищами, как говорится, да? Поэтому не бойтесь этого слова, друзья, товарищи. Потому что и слово друг, и слово товарищ – это разные слова на самом деле. Спутник, есть еще слово, да, такое. Это все очень хорошие слова. Вот обо всех этих значениях мы сегодня говорим, когда имеем в виду друг. Друг, то есть хороший, близкий друг. С кем ты постоянно ходишь, делишь печаль и радость. Вот, например, сколько у вас здесь людей, вы же не все ко мне в душу лезете, и я к вам не лезу в душу, правильно? Значит, вы с кем-то, с другими это делаете. Хорошо, что не со мной. Это даже очень хорошо, альхамдулилля, да? Я бы не выдержал. Да, хорошо, что у вас есть свои друзья, есть свои товарищи какие-то, да? С кем вы делите радость и грусть. Поэтому сегодня мы говорим как раз о таких друзьях, какими они должны быть. Но то, что они должны быть мусульманами, наверное, никому объяснять не надо. Да? Хотя среди немусульман могут быть очень искренние такие друзья, которые готовы тебе помочь. Но я вам так скажу. Лучше остаться без друга, чем иметь в друзьях такого немусульманина. Почему? В какой-то момент у вас начнет сомневаться сердце. Вы себе скажете, если этот не мусульманин, например, да, атеист, например, относится ко мне лучше, чем эти не мусульмане, точнее, чем эти мусульмане, может быть, его жизнь лучше и правильнее, чем жизнь этих мусульман. Вы не представляете, сколько раз мне в голову эти мысли приходили. Почему? Потому что все, что я видел плохого, я видел от мусульман. Потому что я с другими людьми не общаюсь. Как хазрят. Причина только в этом. Понимаете? Как хазрят я общаюсь только с мусульманами. Там на почте что-то заплатил, конечно, она мне не подруга, да? Это просто я заплатил что-то в магазине там и так далее. Поэтому иногда кажется, что
Неужели вот мусульмане такие плохие? Может быть, мне общаться с немусульманами, может быть, они хорошие? Это шайтан внушает такие мысли. Это неправильные мысли, поэтому эти мысли, они могут вывести человека из ислама, из религии. Были люди, которые, например, защищали своих друзей не мусульман, которые совсем потом сами впадали в грех или в неверие. Поэтому то, что он должен быть мусульманином, я думаю, что уже все вы должны понимать. Если вы встретили плохого мусульманина, знайте, что где-то ходит хороший мусульманин. Одна женщина мне говорит, вот я, говорит, замужем была за татарином, он был плохим, я сейчас вышла замуж за русского. Я говорю, но он же не был плохим, то есть последним татарином. Правильно? Он же не был последним татарином на земле. То есть, если тебе попался плохой татарин, значит, где-то есть и хороший татарин. Правильно? Не надо сразу же в омут. Я сначала, да, был женат на татарке, да? Плохая татарка мне попалась, вот я на русской женился. Но она же не последняя татарка. Значит, где-то ходят еще хуже. Понимаете? Поэтому береги эту. Где-то может ходить еще хуже. Поэтому, дорогие друзья, не надо бросаться в омут. Как говорится, есть среди мусульман и хорошие. Поэтому надо просто найти вот этого хорошего друга. Какие должны быть отношения между друзьями на самом деле? Как относиться к другу? У друзей у них есть определенные права на тебя. Например, права на имущество. Они имеют право, твой друг, чтобы ты помог ему материально. Он имеет на это право. Иначе какой он друг, какой ты друг? Если ты ему денежно не помогаешь, значит у вас... Что это такое? Это не дружба, значит? Есть уровни, когда ты к своему другу относишься... даешь лишнее как бы. Что-то у тебя осталось? Ты ходишь, говоришь, отдам-ка я это другу. То есть это отношение как к рабу. Конечно же, ты не ждешь, пока он сам попросит. Если он сам попросил до того, как ты дал, то ты уже вообще не друг. Ты уже вообще не друг, вы уже не друзья. Как друг ты должен помочь ему сам, но помогаешь ему как? Отдавая только лишнее. Понимаете? У нас вообще нет таких друзей. Согласитесь? Который просто позвонил и сказал бы, да, вот у меня осталось килограмм мяса, забери, пожалуйста. У нас вообще нет таких друзей. Значит, у нас вообще нет друзей, понимаете? Это имам Газали расписывает. Друг, говорит, который он сам дает, говорит, лишнее. Это он относится к тебе как к рабу, говорит. Ну, он друг. Вы понимаете, в каком мы положении, что у нас даже нет таких друзей, которые просто бы подумали о тебе и сказали, вот тебе там или еще что-то. Но у меня есть такой друг, который иногда заносит мне мороженое, гамбургеры. Когда приходит, да, он говорит, вот, одно лишнее купил для тебя. У меня, альхамдулилля, есть такой друг. Да. Но у вас не знаю. Значит, вам не повезло. Есть друг, который относится как к самому себе. То есть то, что у него есть, он и тебе дает. Не лишнее уже. А делится тем, что у него есть. Это уже как к самому себе. Но наивысший друг, который предпочитает тебя себе. То есть, если у него есть что-то, у него этого может не быть, но он тебе это отдаст. Это самый высший уровень, это уровень сахабов. Рады Аллаху анхум. Когда они переехали из Мекки в Медину, ансары отдали даже то, что у них было, все, отдали мухаджирам. И Аллах Тааля их похвалил за это и сказал, что они, говорит, предпочитают своих друзей, братьев себе. Вот это самый наивысший уровень, конечно же. Однажды Али ибн Хусейн Зайнуль Абидин, у него была кличка Кунья. Он пришел к людям и спросил: у вас есть, говорит, такие друзья, которым вы можете залезть в карман и взять оттуда сколько денег, сколько хотите? Они говорят, нет у нас таких друзей. Как можно залезть в карман, да, и взять оттуда деньги, например, кошелек, и взять оттуда деньги? Он сказал, тогда, говорит, у вас нет друзей. Тогда у вас нет друзей.
Понимаете, какой уровень был тогда у друзей? Он может прийти, просто к тебе в карман залезть и взять деньги оттуда и распоряжаться как хочет. А ты не обижаешься на это. Этого даже сейчас нет. Да. Этого сейчас не то, что там среди друзей, да? Среди родственников нету, среди братьев нету. Но есть один человек, который может залезть и забрать деньги. Конечно, да? Это жена, да? Это значит, жена настоящий друг. Вот логика мощная, да? Конечно, и ваши друзья могут рассчитывать на вашу помощь, когда они нуждаются. Почему? Аллах Та'аля в Коране говорит: Бисмиллахи рахмани рахим. Мухаммаду Расулуллах, валлазина ма'аху ашиддау алял куффари рухамау байнахум. Мухаммад говорит, саллаллаху алейхи вассалям, посланник Аллаха, те, которые с ним, говорят, они суровые с неверующими, но милостивые между собой. Между собой мусульмане милостивые, очень услужливые. Они друг другу прощают и помогают. Вот такое отношение, говорит, у мусульман. Поэтому мусульмане должны между собой помогать постоянно. Даже не ждать помощи. Вот эта поддержка помогает развиваться исламу, развиваться дружбе, вообще мусульманам, когда есть такая взаимная помощь. Также, дорогие друзья, своего друга, настоящий, если он друг, ты должен его недостатки скрывать. Не афишировать, а именно скрывать. Да? Потому что Пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал: «Ман сатара муслиман сатараху Аллаху фид дунья валь ахира». Кто скрыл недостатки мусульманина, того недостатки этого человека, то есть Аллах скроет в этом мире и в ахирате. Поэтому, если есть какие-то недостатки у ваших друзей, должны просто об этом никому ничего не говорить, просто скрывать. Это настолько серьезная вещь на самом деле, дорогие друзья, что сейчас, к сожалению, на это люди внимания не обращают, и недостатки мусульман выходят за пределы уммы, общества, махалли, как говорится, да? А эти недостатки, они могут касаться его быта, так скажем, да? Не того, что он вредит кому-то, а просто его быта, его характера и так далее. Поэтому ты должен это скрывать. Также, дорогие друзья, Пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал, что настоящий друг оставит спор с другом. Друзья не спорят. Настоящий друг, он просто уступит, он скажет: хорошо, ты прав. Все. Когда люди начинают спорить, вот были моменты, да, в одной поездке были два друга. Они все делали вместе. Все делали вместе. Вместе ездили, вместе там что-то развлекались и так далее. Но когда дело дошло до испытания определенного, один из них попросил, чтобы второй его багаж взял с собой. Тот сказал: а что у тебя в багаже? Говорит: покажи. Тот сказал: я не покажу. И они начали спорить. И больше уже не общались. Понимаете? Когда развлекаются, да, эти друзья. Но когда касается чего-то, то есть начинают спорить и больше все уже не общаются. Настоящие друзья, дорогие друзья, не спорят. Они свою правоту не доказывают. Они говорят: хорошо, ты прав, и все. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал: я обещаю рай в окружности, точнее, обещаю рай в округе рая, то есть место в округе рая, тому, кто оставит спор, даже если он прав. Я обещаю ему место или дом в центре рая, тот, кто оставит ложь, даже в шутках. Я обещаю рай в самом высоком месте тому, то есть место в раю самым высоком тому, кто улучшит свой нрав. Поэтому, когда ты оставляешь спор, ты получаешь нечто большее. Да, ты сейчас проиграл. Ты говорил, что Лада Веста лучше, а он доказывал, что Lexus лучше, да? Да, ты прав, но ты проиграл. Да? Допустим. Ты проиграл, сказал: хорошо, хорошо, ты прав, все. Пускай Lexus будет лучше. Я однажды выхожу, тоже из маджлиса. Ну, люди же стоят, машины там, да? Хотят похвастаться же немножко. Смотрю, Lexus стоит. Я говорю: о,
Новые лады, говорю, Л же буква. Это новые лады, что ли? Сразу люди расстраиваются уже, да? Люблю я так расстраивать людей. У нас ведь татары чем живут? У нас татары живут как раз вот этими вещами. Новый дом, новая машина, новая должность. Обязательно надо похвалить, да? Обязательно надо сделать комплимент, потому что он для этого взял. Когда он берет машину, он сразу едет в деревню. Правильно? Откуда он вышел? Не так давно, хотя он считает, что давно вышел. Он едет в деревню, делает круг по деревне, зайдет в магазин, ему туда не надо, да? Мечеть может зайти еще, никогда туда не заходил, да? Остановится с алкашами, поздоровается, никогда с ними не здоровался, потому что на машине, да, остановился. Дела спросит у какой-то бабушки, хотя никогда не интересовался, да? Главное, чтобы заметили у него эту машину. Да. Тут мы такой народ на самом деле, да. У нас живем понтами, так скажем. Хуже нас, наверное, только дагестанцы. Поэтому такого рода споры, которые относятся к понтам всяким, да, между друзьями, это вообще ничего не стоит они. То есть надо их просто оставить, и все. Просто оставляешь, и все. И пророк ﷺ обещает тебе дом, место в раю за это. Но также, дорогие друзья, ты должен прощать своему другу, если он друг, некоторые вещи. Какие? Например, гнев. Если он начал гневаться, может даже матом что-то тебе говорит, ты должен его прощать. Ты не должен гневаться в ответ и говорить, ты что себе позволяешь, ты кто такой, вот с этого начинается все. Ты должен его просто прощать, понимаете? Ты должен прощать ему вольность в отношениях. Иногда твой друг может позволить тебе вольность в отношениях. Ну, например, по отношению ко мне, да? Все говорят хазрят, хазрят. Твой друг подходит к тебе и говорит, чё, братан, как дела? Да? И тут внутри у тебя, какой я ему братан, я же хазрят, да? Ну, внутри-то вот так, да? Да? Сам ты улыбаешься, говоришь, все нормально, братан, да? Вот, то есть, такие вольные отношения ты должен прощать. Твой друг может к тебе так обратиться, да? Твой товарищ, например. Не Фалян Фаляныч там, да? А просто там по имени. Должен вот эти вольные, какие-то вольности в отношениях. То есть, ты должен прощать. Он имеет на это право. И также оплошность. Какая-то ошибка, да? Совершает твой друг. Ты должен ему это прощать еще до того, как он попросил прощения. Когда он пришел, осознал, ты ему говоришь, да я уже забыл, там все нормально, все. Вот это настоящие друзья, дорогие друзья, в отношениях. И также, дорогие друзья, настоящие друзья делают дуа друг за друга. Это наивысший уровень. Когда ты делаешь дуа, ты вспоминаешь своего друга, брата мусульманина. Потому что пророк ﷺ сказал, кто делает дуа за своего брата мусульманина, за его спиной, то есть когда он не видит, ангел говорит, и тебе то же самое. И тебе то же самое. Понимаете? То есть и тебе будет то же самое. Но когда мы желаем своему брату-мусульманину что-то плохое, и тебе то же самое. Поэтому очень важно, раньше люди говорили, что мусульмане и вообще друзья делали дуа друг для друга. Друг за друга. За спиной. Это самый высший уровень. Да, ты можешь со своим братом-мусульманином не так часто видеться, может, да? По обстоятельствам. Может, вы обиделись друг на друга. Мало ли что в жизни произошло. Но когда ты делаешь дуа, это значит, что связь есть. И связь это не ради мирского. Не ради дунья, не ради денег, не ради власти, а ради Аллаха Субханаху ва Тааля. Это очень важно. Поэтому, иншаллах, я прошу у вас делать за меня дуа, потому что я за вас делаю дуа. Делаю дуа. Каким образом делаю дуа? О Аллах, то есть прости всех, кого я люблю и кто любит меня. Поэтому, кто меня не любит, вы туда не попадаете. Да? Поэтому любите, чтобы дуа попасть, как говорится, да? Но чаще всего я делаю дуа, о Аллах, прости тех, кого я знаю, и кто меня знает. Кому я чем-то обязан, и кто мне чем-то обязан или что-то должен. Чаще всего я так делаю дуа. Ну и, конечно же, все равно за всех мусульман тоже делаем дуа, дорогие друзья. Поэтому, иншаллах, будьте в дуа друг за друга. Пусть Аллах Та'аля будет милостив к нам
И пусть Аллах Тааля даст нам действительно хороших, близких, друзей, которые будут для нас делать шафагат, заступаться в судный день. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.